Бездә бүген форум үтә бит инде. Бөтен Россия форумы. Бу форумга инде Россиянга түгел, чит өлкәләрдән дә килделәр бит инде. Монда Башкортстан да бар, Удмуртия да бар, Марий Эл да бар, Ханты-Мансийский округтан да бар монда, Республика Коми дагы бар, Мәскәү, Петербург, Екатеринбург илдән артык катнашучы. Бу форум инде 3нче ел рәттән үткәрелә. Максаты нинди? Менә безнең шушы үзебезнең Сабада булган мөмкинлекләрне күрсәтергә. Безнең Сабаның данын еракларга илтергә. Время нашли, и вы приехали в наш район. Вы уже инициативно от того, что только приехали. И говорят, общение дороже денег, да, вы уже богатые стали. Во всем вам удачи. Общество создается вами, учителями. Вы еще создадите, мы там и будем жить. Поэтому все наши успехи – это ваши труды. Успехов вам, и наши успехи будут. Все.